Водоканал урамдагы үткәргечләрне төзекләндергәннән соң аларның йортларына су килми башлый. Чистай районының югары Кондрата авылындагы 4 гаилә безгә шундый зарын җиткерде. Шушы хәлдә алар 3 ел яши икән инде. Хәзер халыкка 100 мең сум акча табып үзләренә ремонтларга кушалар. Чистайдан Айзат Шаймарданов. Анатолий көн сайын матаулыгына утырып су ташы. Югары Кондратта авылында шишмә юк. Ярый әле михрибанлы күршеләре бар. Алардан су сатып ала ул. Авырмы? Ничә булар? Күпме түлисез айына? Ну, bu җәйкәне бөтенләй күп булды. 900-гә хәтле җитте бит. Бу суны малларга да үзләренә дә тоталар. Өйдә 9-нчы дистәне ваклаган Елизавета әби аш пешерә һәм чәй кайната. Чиләккә суат кенә куягыдан, аннары монда салам инде. Мондый тормыш инде 3 елдан артык дәвам итә диләр. Урамдагы су үткәргечләре төзекләндергәннән соң өйгә су килми башлый. Монда менә бу беренче стык. Төзекләндерү барышында су торбаларын тыгылдырып калдырганнар дигән шик бар. Сайдинне да, 32-легә 20 труба катнаша. Ну, шланг инде. Барлыгы 4 йортта Чалмаев урамындагы 11-нче, 12-нче, 13-нче, 14-нче йортларда бүгенгә кадәр су юк, инде 3 ел ярым шулай. Су торбасы менә шушы урамнан, юл уртасыннан уза. Ләкин кайда нәрсә тыгылганын, нинди проблема икәнен бүгенгә кадәр ачыклый алмыйлар. Авыл кешеләре үзләре су торбасын өрдереп тә карый, бирелешен казыйлар да, тик нәтиҗәсез. Чистай районы башлыгына килгән хатта үз акчагызга төзекләндерергә кушалар. 2 метр 70 сантиметр. Кая казыбыз без аны шуның кадәрне кирәк белән. Чистай районы хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Анда сорауны ЧС ЖКХ оешмасына юлларга кушты. Югары Кондрата авылында су үткәргечләре өчен алар җаваплы. Нет, трубы у них в том-то дело, что ненормально. Аларның трубалары начар. Водоканалга магистраль су үткәргечләр генә карый. Аларга ташкан трубалар шәхси абонентларны кысыналар. Ул трубалар өчен алар җавап тота. Бу кешеләр үз акчаларына эшләргә тиеш. Телефонна линия. Водоканалга әйбе белән башкарылган булып чыга. Ну, биректан шулай да. Ну, аны ничек доказать дисең? Кемнең винасы икән? Шулай бит инде. Шулай бит. Хәзер нәрсә шәп була? Хәзер шлангын трубаны табып, тегеннән берсенең иеннән самый конечный идән продувать итеп, эрдереп чыгарга да, бөтен пычракны чистартырга и киреннән заделып. Сусыз утыручы 4 гаиләдә берсе инвалид, өлкән яшьтәгеләр дә бар. Алар хәзер үз көчләренә генә ышанырга тиеш була. Акчагызга әзер түгел. 100 мең манда язылган иде бит. 100 мең күпме ул сезнең өчен? Что сез? Я акча дип уйладыгыз менә. Чистай районыннан Айзат Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.